нинди генә җырчылар юк минем янәшәмдә. Шундыйларның берсе Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Зәйнәп апа, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, бәхтең күбрәк булсын тагы. Рәхмәт. Әле генә җырлап чыктыгыз. Ничек сезгә? Ничек сезгә шушының сәхнәсендә җырлау? Ничек сезгә тамашачы залга җырлавы? Без артист кеше инде әлбәттә һәр нәрсәгә әзер булырга тиеш. Беренчедән, һәм бу зал миңа күңелемә бик тә хуш килде. Мәскәүнең бер шикарный бер залында чыгыш ясаган кебек, үземне хис иттем. Бик әйбәт, яхшы, мин бик бәхетле. Менә бу яңа безнең шуның кадәрлек яңа залбызда чыгыш ясавым белән. Сезнең дөрестән дә күңел 17дәме? Бу күренә. Күңелгә түк үзегездә 17 яшьлек кызлар шикелле дөресен әйткәндә. Рәхмәт, ансына комплимент алу әлбәттә хатын кыз өчен ул бик күңелле нәрсә. Инде әлбәттә күңелеңне һәр вакыт күңелеңдә тотарга кирәк. Күңелеңне аны әгәр дә үзең шомаламасаң, үзең күтәреп тормасаң, бу тормышта бит инде аның авырлыгы да, аның мәшәкатьләре дә бик күп. Шуңа күрә мин инде нишисең, һәрбер шәһәр киңәш әлбәттә үзегезгә кәефегезне күтәреп, яхшылыкларны искә төшеп һәм яхшы юлда гына булырга кирәк. Зәйнәп апа, менә сездән сорыйсы килә, яшь җырчыларны кайсын аерып әйтә аласыз? Менә мин аеручан шушы җырчының җырын тыңларга яратам дип, бунсы теге миңа охшаганрак дип инде ничегрәк? Беләсезме, менә миңа андый сорауларны бик күп бирделәр. Зәйнәп апа, кайсы җырчыны бассызыклап теге әйтер идең, ниндирәк җырчының тавышы сезгә колагыгызга ята дип, яратасыз дип. Бу күбрәк теге провокацион сорау шикелле тоеладыр, димме? Тоела. Мин гомумән менә чыккан сәхнәгә чыккан барлык җырчыны яратам. Алар бит мин тыңлар өчен түгел, алар бит тамашачы тыңласын өчен чыгалар, әлбәттә. Инде аның була шундый конкурсларда утырасың жюриларда, анда инде менә бу конкурсның мәсәлән нинди таләбенә карап, шундый җырчыны, шундый тавышны, шундый мөмкинлекләрен ачырлык, күрсәтерлек җырчыны сайлыйсың. Андый вакытта мин әйтәләм, энем, я булмаса апаем, сеңлем, синнән әзрәк бүтән җирдә катнашырга кирәк дип. Андый вакытта конкрет. Әмма бүгенге көндә инде бу сәхнәдә миңа барлык җырчының инде теге халыкка үтеп үзләрен күрсәткән җырчылар бүгенге көннең яхшы җырчылары булсыннар һәм әлбәттә безнең менә шушылай яңалыклар ачылып, яңа тавышлар ачылып тору, ул безнең сәнгатебезгә бер этәреш һәм инде халык тыңлый, яңадан яңаны эзли башлый һәм инде әлбәттә менә шушылай тормыш бәйләнеп, матур яклары белән күрсәтелеп бара. Мин инде әйттем бит инде, мин кешегә теге категорически я булмаса ни белән карамыйм. Сез шул хәлне сөйләгәч, үзенең дә сәхнәгә чыгып җырлыйсым килә башлады. Үзең тамашачың, әлбәттә. Рәхмәт Зәйнәп апа, сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, исән сау булыйк.